Безнең бүгенге тапшыруның кунагы фольклорчы галим, яшь галим, өметле галим, бик күп уен коралларында уйный белүче кеше, шәхес дип әйтер идем. Һәм дә инде татарча иң яхшы сөйләшә торган музыкантларның берсе Дамир Габдрахманов. Дамир әфәнде, менә сез бүген уйнадыгыз бик матур уен коралында. Минем аңлавымча, бу таш сыбызгайымы? Әлеге уен коралы турында аңлатып, безгә аның белән таныштырып китегез әле. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, кунакларыбыз. Дөрестән дә минем кулда һәм бүгенге алып килгән кичкенә генә коллекциямнан алып килгән уен кораллары сезнең тәкъдимегезгә. Әлбәттә, таш сыбызгы ул тынлы музыка уен коралларының гаиләсендә иң борынгы музыка уен коралы дип санала. Менә таш сыбызгы дип әйтәбез, ул таштан эшләнгәнме? Ул музыка уен коралы кызыл балчыктан, ак балчыктан ясала һәм әлбәттә инде аны кызыл балчыктан савыт сабалар осталары ясаучы мастерлар булдыралар. Бүгенге көндә дә алар шул ук уен коралларны дөньяга булдыралар. Әлбәттә, борынгы чорларга күз салсак, төрле этнографик материаллардан, китаплардан, археологик табылдыклардан бу уен кораллары гадәти көнкүрештә кулланган булганнар, яисә аның белән аучылар ауга чыккан вакытта, мәсәлән, җәнлекләрнең, кош-кортларның игътибарын җәлеп итер өчен ясаган булганнар. Шулай ук әйтергә кирәк, бу уен коралларда балалар бик күп кулланганнар һәм инде бүгенге көндә килгәндә, инде элек бүгенге көндә кебек интернет заманасы булмаган, телефоннар булмаган, матур-матур бизәкле уенчыклар булмаган. Шулай бит инде. Һәм инде менә бу осталар, савыт саба ясаучы осталар балаларга төрле формада ясаган булганнар, төрле менә шундый таш сыбызгыларны. Кыска гына әйткәндә, балаларның күңелен күргәннәр шулай. Шулай. Менә сезнең кулыгыздагы таш сыбызгыда мин күрәм тишекләр. Ул ничә тишекле булырга тиеш булган? Бу уен коралы ул инде бүгенге көндә заманча, безнең заманга яраклаштырып эшләнгән музыка уен коралы һәм инде менә монда иң гади без аларны әйтәбез, мәсәлән, примитив рәвештә ясалган хайваннар формасы, менә монда тышкан формасында, аның бер тавышы гына. Менә уйнап күрсәтегез әле. Без аны хәзер уйнап күрсәткән вакытта аның әллә нинди тавышлары юк, әмма балаларның күңелләрен җәлеп итер өчен, кызыксындырыр өчен менә шундый уен коралларны кулланганнар. Элек сабак баргачтын балаларга шундый сыбызгылар алып бирәләр иде бит, әйме? Аны бүгенге көндә дә ясаучылар, осталар бар һәм аларны менә шундый бәйрәмнәрдә, зур бәйрәмнәрдә инде бала күңеле бу уен кораллары янында үткәндә аңарга күз салып булдыра алмыйлар инде. Һәм әйтергә кирәк инде, никадәр бу уен кораллары бер урында гына тормаган, аларга төрле уйнау тишекләрен ясаган булганнар һәм инде менә минем кулда менә я төлке, я бүре дип әйтсәк, эт дип әйтсәк, менә шундый. Бу инде уен коралын ясаучының фантазиясыннан тора име? Нинди формаларга кертү? Аңардан да тора, шулай ук бәлкем уйнаучы музыкантлар үзләре төрле экспериментлар формасында ясарга мөмкиннәр. Мәсәлән, бу уен кораллары турысында сөйләгәндә, менә монда ул иң беренче вариантта ул 2 тишекле генә һәм аңарга
тагын бер тишек өстәп, уйнарлык дәрәҗәдә менә көй чыгарыр өчен менә шундый тишек ясарга туры килде. Хәзер шул ук уен коралында, таш сыбызгыда сезгә тагын бер күчтәнәч. Әлеге уен коралларында шаян, тиз көйләрне дә уйнарга мөмкин. Шулай ук халкыбызның моңлы, озын көйләрен дә уйнарга мөмкин, әйме? Әлбәттә. Шулай ук инде әйткәндә, ул уйнаучының, музыкант остазының фантазиясеннан тора, шулай ук күңеленнән тора, күңелендә нинди булган көйләре, бәлкем кемдер уйнаган булган, ишетелгән көйләр нидер булган, шул бер репертуарга туплана инде. Минем сезгә соравым бар. Менә таш сыбызгы дидегез бит, әйме? Үзе шәхсән ул ясалган икән балчыктан. Ни өчен таш сыбызгы дип атала? Ни өчен инде без беренчедә әйтеп киткәндә, бу бит инде бер формага салынган, катыртылган кызыл балчыктан ясалган бер музыка уен коралы. Һәм инде аны балчык най дип тагын да атыйлар төрки дөньясында. Балчык, җир дигән сүз, най сыбызгы, җирдән ясалган сыбызгы. Таш сыбызгы, шулай ук менә без үзебез күрәбез, ул катыртылган таштан эшләнгән, кызыл балчыктан катыртып эшләнгән сыбызгы. Менә Казан кирмәнендә ниндирәк формадагысы табылды аның? Казан кирмәнендә анда күгәрчен формасында табылган булган шул таш сыбызгының бер формасы. Аны галимнәр өйрәндеме? Ничек аның менә заманчалаштырган варианты хәзер бармы уен кораллары өйрәнүчеләр кулында? Иң беренче археологик табылдыклардан аны өйрәнүче безнең булды атаклы галимебез Халиков. Аннары шулай ук атаклы безнең Казан Федераль университетының профессоры Рәгъдә Фатихулла Халитов. Аларны тирәнтен өйрәнеп, дөньяга чыгарды иң беренчеләрдән булып. Һәм инде бүгенге көндә әйтергә кирәк, күп халыкларда, әгәр дә без берәр нинди параллель чагыштырырлык алып барабыз икән, күп халыкларда бу уен кораллары охшаш. Һәм инде аларның шулай ук исемнәре дә охшаш. Мәсәлән, казакларга килсәк, аларда саз сырнай дип атала. Саз казакча балчык, кызыл балчык, сырнай шул сыбызгы дигән, шулай балчыктан ясалган сыбызгы. Мәсәлән, славяннарда, русларда, дөньяви халыкларда дип әйтсәк инде, бу уен коралы акарина дип атала. Акарина итальян теленнән тәрҗемә ителгән вакытта ул гусенок дигән сүз, каз бәбкәсе. Һәм әлбәттә инде аны күп төрле үзенең формаларында, вариантларда күрергә мөмкин. Төрле бизәк белән эшләнгән, төс белән эшләнгән. Мәсәлән, шулай ук гжель, керамик савыт-сабалар эшләү дәверендә шулай ук төрле кызыклы шундый формалар булдырганнар. Һәм бүгенге көндә алар балалар кулында гына түгел, алар әлбәттә бу өлкә белән профессиональ шөгыльләнә торган музыкантлар, галимнәр, этнографлар тарафыннан бу уен кораллары яши. Шәхсән сезнең үзегездә ничә төрле таш сыбызгы бар? Менә минем монда хәзер әйтеп китсәк инде, үзегез күрәсез, 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 бүгенге көндә минем коллекциямда 9
tür taşsыбызга. Алар төрле мастерлар тарафыннан эшләнгән. Менә бу кулымдагы булган уен кораллары, менә булары, алар Менә без күрәбез, берсе кара әйме? әйе, бу бик кызыклы. Бәлкем ансында да уйнап күрсәтерсез. Әйе. Аннары минем бер соравым бар сезгә. Менә бу халык уен коралларында классик музыканы уйнап буламы икән? Аны бик тырышсаң, әлбәттә чыгарып була. Бәлкем чыгарып карарбыз. Бүген мин сезгә классик әсәрләрен әзерләп килмәдем, кызганычка каршы. Татар халык әсәрләрен алып килдем мин сезгә. Әлбәттә була. Менә бу төр уен коралында була. Аның диапазонына карап, аның мөмкинчелекләренә карап, һәм классик әсәренең мөмкинчелекләренә карап, бу уен коралына яралыктыраштырылган көйне табырга була. Ни өчен дип әйтәм, үзенә карата бу уен коралы мәсәлән, бер октавада гына һәм аңарда әллә ни күп шундый дөньяви әсәрләрне уйнарга читенрәк булыр дип әйтәсем килә. Күбрәк бүгенге көндә бу уен коралы белән халык көйләре бик матур яңгырый. Ни өчен һәрбер уен коралы үзенең көенә ясалган булган, яралыктырып ясалган булган. Һәм инде менә халыкта ничек ул таралган, бүгенге көндә шулай ук ул безгә сакланып килә. Әлбәттә, инде әйткәндә, классик көйләргә килгәндә, аны гадәти төрле әгәр дә формада, төрле зурлыкта, төрле тишекләр белән эшләнгән уен коралларны ясасак, әлбәттә аларда классик әсәрләрне уйнап була. Әйтегез, алайса халык көен уйнап күрсәтегез.